اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Әмма бәғд, барша мақтау хәмд сәнәләр шушы аләмнәрнең идарәчесе, тәрбиячесе һәм төрледән төрле ниъмәтләре белән безне бүләкләп торучы Алла Субхана ва Тәгаләгә күңелебездән чыккан мактау хәмд сәнәләр булсын. Һәм шушы динне безгә алып килгән, тулысынча ирештергән, хәлал белән харамны аерырга өйрәткән сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аны әһлел бәйтенә салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә безгә бик күп төрле дугалар өйрәтеп калдырды. Һәм без дә шушы дугалар белән Аллаһы Тәгаләгә ялварсак, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен үтәгән булырбыз. Һәм инде бу мөбарәк дугалар белән бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхет сәгадәткә ирешәчәкбез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең дугалары да ул үзе мөбарәк. Чөнки кайбер вакытта кеше ничек итеп дөрес кылырга, нәрсә сорыйм икән дип тә куя. Әбнә пәйгамбәребезнең дугаларын өйрәнсәк, бу безгә бик каты Аллаһы Тәгаләгә ялварганда ярдәм итә. Һәм бүген дә инде менә шундый пәйгамбәребезнең дугаларыннан дигән циклыбызны дәвам итәбез. Һәм Муслим җыентыгында килә торган Али ибн Аби Талибтан риваят кылынган сахих хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм бары тик ике сүз белән генә Аллаһы Тәгаләдән һәр вакытта да сорый иде. Нәрсә дип? Аллаһумма һдини ва саддидни. Аллаһумма, эй Раббым, эй Аллаһ, һдини, ягъни туры юлдан, һидаят юлыннан. Ва саддидни, һәм дөрес юлдан алып барсаң инде ди. Ягъни нәрсә ди? Эй Раббым, туры һәм дөрес юлдан гына мине алып барсаң дип, карагыз, пәйгамбәр ялвара торган, сорый торган булган. Чөнки һидаят ул туры юл. Ул да булса, ул хаклык буенча бару, ялган белән түгел. Әмма дөрес итеп Аллаһка алып бара торган юл. Әйе, күп кеше сөйли, шулай бит, Аллаһны яратам ди, үзенчә инде гыйбадәт кыла, үзенчә мин фәлсәфә кырам, инде менә Аллаһы Тәгалә кушканча яшим ди. Мин кайбер шундый кешеләр бар, намаз да укымый, ураза да тотмый. Мин дип барлык муллаларга, абыстайларга караганда Аллаһны күбрәк яратам ди. Ягъни ул уйлый, хаклыктан барам ди. Шулай бит. Әмма хак юл, туры юл һәм дөрес юл ул да булса, Аллаһы Тәгалә Коръәндә ничек таләп итә, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хәдисләрендә һәм үзенең юлы белән шушы Коръән белән яшәп күрсәткән юл. Һәм сахабалар инде икесен дә җыеп безгә үрнәк итеп калдырган юл. Менә шул бу инде хаклык юлы. Чөнки әгәр дә кеше Коръәнне генә ала икән, әле ул Коръән белән дөрес яшәп бетермәскә мөмкин, әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләренә карамый икән. Чөнки Пәйгамбәребез генә өйрәтте, ничек шушы Коръән белән дөрес итеп яшәргә. Һәм шулай ук Коръәнне дә, сөннәтне дә сахабаларга кайтармый икән, сахабалардан үрнәк алмый икән, ул шулай адашып китәргә мөмкин. Ул шулай ук дөреслек юлыннан бармаска мөмкин. Чөнки сахабалар инде шу Коръән белән дә, хәдисләрендә өйрәнеп безгә яшәп күрсәттеләр. Ничек шушы Коръән һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләре буенча яшәргә кирәк, ничек дөрес гыйбадәт кылырга кирәк, ничек
muamele kılırga gerek, nişik ailede özün turga gerek, bütünüsün bizge şu Kur'an hem sünnet yoluna alıp götürüyor. Әйе, анан сахабалардан табигиннар, тарысын атбаъ табигиннар, һәм инде безнең менә 4 галимебез дә шушы Коръан һәм сөннәт һәм сахабаларның аңлау рәвеше белән яшәделәр. Безнең имамыбыз Абу Ханифа рахимахулла, имам Ахмад рахимахулла, имам Шафии, имам Малик рахимахумулла. Һәм менә шушы юлдан барабыз икән, без инде адашмабыз. Карагыз, бүген көндә нинди генә мин ислам дине, мин дин белән яшим дип, әмма алар әйтә, мин һидаятта дип, без һидаятта, без туры юлда дип, әмма юллары дөрес түгел. Кемдер әйтә, мин Коръан җитә миңа ди, шулай бит хадисне инкар итеп ата, яки Коръан сөннәтне кабул итә, әмма Аллаһ Тәгалә риза булганча, пәйгамбәрбез күрсәткәнчә түгел, үзләренең анда ниндидер шейхларына, үзләренең анда главаларына диек инде шушы сектаның инде буйсынып, алар аңлаганча динне аңлыйлар, алар кушканча ибадәт кылалар. Кайберәүләр 5 вакыт намаз укый кирәкми, 3 вакыт намазда җитә дип йөриләр, без бу дөньяда сәфәр кылабыз дип, шулай бит. Үзләренчә ибадәт кылалар. Кемдер намазның шартларын инкар итә. Главный, иң мөһиме намаз укырга кирәк, ни рәвешле укыйсың, сы мөһим түгел ди. Шортиктан да басып намаз укырга мөмкиннәр. Әйе, үземнең күргән булды шундый кешеләрне. Шортиктан намаз укый, гавратлар капланмаган, шулай бит әйтәсең. Иң мөһиме ди ихласлык ди. Ничек укыйсың барыбер. Кыйбла тапмыйчы, теләсә кая юнәлеп укучыны күргән булды. Иң мөһиме ди bütünüsü de Allah Teala'nınki bitti. Bütün yönelişte, bütün yakka karasında bütünüsü de Allah Teala'nınki dey. Närsege anda dey. Именно bir yakka gana karadı. Yani Kur'an'a da, sünnetke de, bizning 4 imamımızın yoluna da karşı kele tıran ameller, silevşiler var. Var namazını көңіл шақырғанда, көңілібіз тілегенде генә укырга кирәк диючеләр дә бар. Не обязательно 5 вакыт. 5 вакытны үзең теләгәндә укысан да була. Аллаһ куелганча то, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрбер намаз үз вакытында укырга йөкләнде ди. Ул әйтә, юк ди, күңелең кайчан теле шул вакытта укы ди. Чөнки ди гыйбадәт ул күңел эше ди. Менә буш вакытың булды икән, укы намазыңны ди. Әгәр дә авыр икән, ни икән ди, теге пока укыма ди. Әйе, андыйлар да бар, язалар әле аны үзләренчә дәлиллиләр. Шуңа күрә нәрсә кирәк безгә? Васаддитни, дөрес юлдан алып бар. Дөрес. Әйе, хидаят, туры юл һәм шушы барган юлың дөрес булсын. Чөнки бит инде мәсәлән, Казанга да төрле җиргә барып була, шулай бит Мәскәүгә дә төрлечә барып була. Но бөтенебез бит инде сайлый, шушы бара торган максатыбызга турырак булса, тизрәк булса, бөтенебез дә шул юлны сайлыйбыз, шулай бит. Әнә бурмалы, чокырлы юллардан түгел. Шуңа күрә дә Аллаһ маһдини ва саддитни, дөрес. Дөрес юлдан Аллаһ Тәгалә алып бару кирәк. Менә Коръанга да караса, Ахзаб сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Я аyyuhallazina amanu taqullahu wa qulu qawlan sadida" ди. Иман китерүчеләр ди, тақва булыгыз ди, һәм дөрес сүзләр генә сөйләгез ди, садид, ягъни дөрес. Дөрес һәм файдалы сүзләрдә генә сөйләгез ди. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шушы һидаят, дөрес юлны бирми икән, кеше инде төрле тармакларга, төрле секталарга динне бозып бетерә. Шуңа да Коръан һәм сөннәт шушы галимнәребез юлыннан барсын өчен һәр вакытта да Аллаһ белән элемтәдә булырга кирәк. Менә Кудси хадистә дә теге Муслим җыентында килә торган Кудси хадис бар бит әле, Пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте ди: "Я гыйбади, кулларым ди.
Kullukum dallun. Her biriniz sizning de adashуда dey. İlla kimlardan boshqa? Agar dedi men kроме тех, kimlardan tushdi? İlla men hadaytahu. Min hidayatga to'g'ri yo'lga bostirmaganlardan tush. Ya'ni agar da Alloh talayta, agar da men hidayatga bostirmasam de. Shunga ko'ra de fastahduni ahdikum. Fastahduni ahdikum. Hidayat to'g'ri yo'lni so'rag'izdi, men to'g'ri yo'lga bostirarman de. Shunga ko'ra mana bu to'g'ri yo'ldan, durust yo'ldan borabizmi biz? Dinimizni, Alloh qo'shgan ibodatlarimizni Alloh rizo bo'lgan payg'ambarimiz o'rgatgancha boshqarabizmi? Alloh taolo endi bizga hidayat ishliklarni ochami yo'qmi? Bu endi Robbimizdandir. Shunda Alloh subhanahu va taolo mana Kahf surasining 17-oyatida aytadi: "Man yahdihillahu fahuval muhtad." Agar da Alloh kishini de to'g'ri yo'lga de ko'ndirsa de, u kishi to'g'ri yo'ldan borashaq de. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kimda endi de agar da Alloh taolo adashtirar ekan de shu haqliq to'g'ri yo'ldan de, durust yo'ldan de. Sen andaylarni de to'g'ri yo'lga de yo'nalta olmassan de. Ya'ni sen alarga ko'p narsalarsan, ular to'g'ri yo'lga bosa olmas de. Na jamoat yozalar mana Attiyaniyimdan da do'stimni, ko'rshimni yaratgan bir kishimga de сөйлейм, anlatam, Qur'onda beram, kitobda beram, va'zda сөйлейм. Yo'q endi de to'g'ri yo'ldan bormaydi o'zining falsafasi bilan, men o'zimda bilaman endi de. Qay bir kishiga bet aytasan, shulay, men Qur'onda narsa yozgan bilaman endi de. Masjidga chaqir, men mullalar narsa сөйләгәнен bilaman endi de. Men de sizga qaraganda da de haqliqni yaxshiroq bilamdi. Chunki agarda kishi ko'nglini solmaykan hidayatni shu Qur'onni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yo'lin аңа ko'pmagina сөйләп, ko'pmagina аңлат, ул baribir endi shu yo'ldan bormayacak. Shunga ko'ra Alloh subhanahu va taolo barchamizga da hidayat tawfiq bersin ham durust yo'ldan gina borarga nasib etsin. Allohumma hdini va saddidni. Robbim to'g'ri ham durust yo'ldan gina borarga nasib et har barchamizni da. Subhanakallah bihamdik va ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.